Ассаламу алейкум. Тарихи мәчеттә менә шушындый шамаиллар куйганнар. Осман хаҗига Аллаһның рәхмәте olsun, кара нәрсәләр эшләгән монда. Бөтен борынгы әйберләр, балталар, чүкечләр, тегермән ташлары, чуеннар, Болгар периодындагы монеталар, уклар, иске пычакка хәтлек бар. Пычак бит әле гади генә түгел, менә монда күренсә сырлары бар. Артында описаниелары бар. Вот. Бу Батыршин Гумар Мулла Нурович биргән борынгы нене татарларның саблесының сыныгы и укның сыныгы. Монда менә чуеннар нинди генә юк. Менә шушлай кумганнарның төрле вариантлары. Менә. Чоплыстаннан шундый сабан биргәннәр. Менә сез уйлап карагыз, шушының белән җирне сырып карайын, трактор сире ничә белән бара да, бу бер белән бара. Ат тәгәрмәчләре, орчыклар, колбалар, күзлектә әле бер кул белән тота торган теге. Кырынгычлар. Әгәр кемнең вакыты булса, шунда мәчеткә кергәндә, музейны да кирип карап чыксагыз, бик шатланырсыз. Безнең әбиләрнең кыяфәте менә яулыкны артка салып бәйләү, камзол, итәкнең астында ана шундый калош бәйләгән ыек. Авыл шулай матур булып торадыр инде. Алар менә киянтәләр, май язгычлар, лампаларның төрлесеннән, табаклар һәм борынгы акчалар менә шундый бар. Бу күп кенә музейлардан байрак. Менә мондый да әни пешергән әле минем истә. Менә бу сепараторны йөрегенә карагыз әле. Сепаратор. Мин мондыйны күргәнем дә юк. Каяндыр табып китергәннәр. Пиалы латунные с глазурью. Сөйләп карагыз, латуньга глазурь куярга нинди технология кирәк. Менә моны карагыз. Монпансье. Бу шкатулкалар борынгылар. Самоварны карагыз, самовар нинди бай. Самовар. Табагы да бар астында. Чикләвек ваткыч. Печатная машинка, фонарьлар. Тахир бабай Мамышевның ниләре. Менә. Күп монда борынгы китаплар бар. Карагыз әле, кул язмалар бар. Бу иктисад. Иктисад тоже. Коръәннәр. Монда даже кемнеңдер печати да бар. Күзлексез күреп булмас. Тәфсирләр, тәсбихләр, түбәтәйләр менә нинди. Булар бит инде. Күренгән. Менә сугыштан шундый хатлар килгәннәр, өч почмаклы рәвештә. Аннары соң ана портсигарлар, планшетлар, командирныкы. Патефон, радио. Тахир бабайның менә кителе хезмәт итте Тахир бабай. Урыны җәннәт булсын. Ничә еллар. Менә бу шкафлар элекке күп йортта бар иде инде менә шушындыйлар. Менә хәзер менә реставр итеп куйганнар. Шундый плюшлар. Мендәрләрне шулай матур иттереп җыеп куялар иде. Суккан яулыклар, карагыз әле. Монсы әбиләр тәхәрәтләнгән шуңа сыртын әдери. Монсы кыз биргәндә яулык алу бар. Кстати, менә бу традиция, яулык бирү традициясе. Лампасы да бик матур, шундый уютны монда, кстати. И исе дә тәмне. Вот борынгы әбиләрнең өйләренең исе монда кергән. Менә кызны сыратып килсәләр, кияүгә инде бер егеткә, кыз шушынды яулыкны, чиккән яулыкны биреп ебәрә. Риза булса, и шушыны араплар хитба диләр, хитба. Договоренность менә шул сөйләшәләр дә, сүз куешалар. Вот и шушы яулыкны таякка бәйләп киткәннәр, я хәзер инде машинага бәйләп алып кайталар, и кайткач игә элеп куялар стенага, и кунакларын чакырып инде шул яулык белән мактаналар бер төрле.
малайыбызга инде кыз аннан соң шушыннан соң киләләр кыз ягыннан шушы яулыкны кемнәр бирде, алар киләләр, ий күреп китәләр. Аннан соң инде ошаса бөтен нәрсәдә, әле бу никах түгел, әле яшьләр бергә яшәми. Аннан соң инде никах укытып, гаилә кырылып китә. Менә монда, ну, Усман хаҗига Алланың рәхмәте яусын, моны оештырырга күпме көч кирәк. Монда вообще менә общий фонны күрсәтәм хәзер сезгә, карагыз. Общий фон шундый искиткеч матур. Искиткеч. Мондый музейлар сирәк була, килегез, намазларны укыгыз. Вот, кунак булыгыз, күрегез, шатланыгыз. Мин үзем бик шатландым.